Эфирда Яшел Үзән телекомпаниясы һәм Кабат мин Радик Даулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күп вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Дөнья буйлап Сабан туе атлый. Кайнык паркында чәчү кампаниясының тамамлануын халык бәйрәме итеп билгеләп үттеләр. Яшел Үзән район башлыгы Михаил Афанасьев һәм республиканың сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко иң яхшы авыл хуҗалык хезмәтчәннәренә бүләкләр, медальләр һәм грамоталар тапшыра. Шәһәр һәм район халкы күренекле вокаль һәм бию коллективлары чыгышларын карый, бәйгеләрдә катнаша, рәхәтләнеп күңел ача. Сабан туй халыкларының гырыф-гадәтләре һәм дуслыгы символы. Яшел Үзән районында ул аеруча җылы һәм ачык йөз белән уза. Кунакларны шәкшәк һәм каравай белән каршы алалар. Бергәләп әйлән-бәйлән уйныйлар, татар һәм рус хуҗалыкларына йөриләр. Мондай мизгелләр вакыт узу белән ата-бабаларның хезмәтенә кагылырга, халыкның күңелен аңларга мөмкинлек бирә. Музыкаль куелышта 420 яшь артист Яшел Үзән районы һәм Казан коллективлары катнашты. Традиция буенча Сабан туй әләмен узган елларның абсолют батырлары күтәрде. Сабан туйның үзәк вакыйгасы районның иң яхшы хезмәтчәннәренең котлавы. Безнең район территориясендә 11 авыл хуҗалыгы, 30 крестьян фермер хуҗалыгы, 7 кооператив һәм 8500 ләп шәхси ярдәмче хуҗалык эшли. Алдынгы компаниялар арасында Красный Восток Агро, Майский теплица комбинаты, Свияжск зернопродукт элеваторы, Акбарс кошчылык комплексы, Яшел Үзән сөт комбинаты. Аграрийларыбызның хезмәт сөючәнлеге һәм һөнәри осталыгы аркасында Яшел Үзән авыл хуҗалыгы продукциясе күләме буенча алдынгы урыннарда тора. Без шаныш белән алга барабыз һәм эш дәвам итә. Сабан туй республикасында яшәүче төрле буын кешеләренең бердәмлек урыны булып хезмәт итә. 2026 елгы чәчү батыры Алмаз Хакимуллин булды. Аңа Рустрак маркалы трактор ашкычы тапшырдылар. На самом деле работа не очень такая легкая. Эш җиңел түгел, сәламәтлек өчен көн-төн тракторда йөрергә кирәк. Шәхси хуҗалык өчен күптән дөресен әйткәндә теләгән идем. Менә инде 9 ел Светлая ферма фермерлык хуҗалыгын Татьяна Кирова җитәкли кышчыдан башлаган. Хәзер аның бәрәннәре, сарыклары, балыклары һәм тавыклары бар. Иң мөһиме ул үз эшен ярата. Несмотря на то, что путь мой сельское хозяйство был достаточно. Авыл хуҗалыгына юл узын булуга карамастан, буларның барысы да юкка түгел. Кыен, тик үз җимешләрен бирә. Сабан туйда өчен иҗат остаханәсе җәелгән, сәнгатьнең һәм һөнәрчелекнең хәзерге рәссамнар үзләштерәләр һәм дөньяга алып киләләр. Һәрбер тамашачы шагыйрьнең 140 еллыгына Тукай турында картина фрагментын яза алды. Спорт ярышлары һәм батырлар ярышлары бәйрәмне дәвам итте. Айгөл Гетаулина, Юлия Озерова, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Сабан туйының жаны көрәштә, һәм бу сүз тизмә дөреслеккә туры килә. Милли көрәш Сабан туйларының күрке, мәгънәсе, дәрте, дарманы. Бәйрәмгә җыелган халык аеруча көрәш яратучылар батырларның бил алышкан түземсезлек белән көтеп алды быел. Ярышлар матур бара, 70 спортчы үз усталыгын күрсәтә. Шалы егете Ранис Гыйләҗетдинов барысыннан да өлгерәк булып чыга. Ул Яшел Үзән Сабан туйының абсолют батыры. Автомобиль Лада Гранты аныкы. Яшел Үзән районында М702 индустриаль паркы территориясында республика эшмәкәрләренең Татарстан рәисе Рөстәм Минниханов белән очрашуы узды. Катнашучылар импорт алыштыру, ярдәм итү чаралары, ташламалы кредит, шулай бизнесны салым үзгәрешләренә җайлаштыру мәсьәләләре буенча фикер алыша. Фильтр по качеству ничуть не хуже, чем итальянский. Фильтр сыйфаты буенча итальянныкыннан бер дә ким түгел. Шимал химияны яхшы басымны, ультрафиолет нурланышын тота, ягъни кырда эшләү өчен бик кирәк. Элек шундый ук комплектлаучы детальләрне Европадан кайтаралар. Хәзер исә җитештерү тулысынча үзгәргән. Аграрийлар өчен җиһазларны, кирәкле әйберләрне үзләре җитештерә. Республикада бизнесны үстерү өчен төп стимул инфраструктура әзер була. Сейчас появились индустриальные парки, это
Я считаю, Хәтта хәзер индустриаль парклар барлыкка килүе дә бу бик яхшы. Чөнки индустриаль парк ул барлык инфраструктура, газ, электр, су булган майданчык. Бу коммуникацияләрне үткәрү һәм инженерлык челтәрләрен төзү белән Кирилл Дмитриев компаниясе шөгыльләнә. 2022 елда ул мобилизацияләнә. Херсон өлкәсендә элемтә взводы командиры булып хезмәт итә. Тыныч тормышка кайткач, хәрби үз эшен ачарга була. Очень много различных мер поддержки. Это и Ярдәм чаралары бик күп. и Бу льготные социаль кредитования, контрактларда, и ташламалы кредитлау һәм лизингта. благодарность, Аерым потому что рәхмәт. это очень Үз хороший старт эшең өчен для һәм нәкъ начала менә тыныч всего тормышка нового кайту дела и өчен для яхшы старт. возвращения. Биредә яңа эш башлаучылар да, тәҗрибәлеләр дә, бөтен республикадан эшмәкәрләр дә җыела. Резидентлар продукциясе белән Рөстәм Миниханов таныша. Яшел Үзән районының күрсәтерлек әйберләре бар. Территориядә 20 индустриаль парк уңышлы эшли. Это один из новых свежих парков. Это повторение основного парка. Бу яңа паркларның берсе. Бу төп паркның кабатлануы. Ул 35 гектарга тулгач, икенче чират тиз арада төп парк резидентлары белән тулды. Паркның тулайым әйләнеше 27 миллиард. Күчмә очрашу нәтиҗәле һәм конкурентлы милли проектында каралган бизнеска ярдәм чаралары турында фикер алышу, эшмәкәрлекне үстерү буенча федераль проект кысаларында уза. То, что мы сегодня увидели, очень Без бүген импортны алмаштыру, җитештерү һәм экспорт продукциясе элементларын күрдек. Бу юнәлешне бик дөрес дип саныйбыз. Эшмәкәрләр республика җитәкчелегенә турыдан-туры сораулар бирә. Сүз хәрби ярдәм итү, һөнәрчелекне үстерү һәм бизнесны салымнарга яраклаштыру турында бара. Бизнес таләпләре буенча кеше предприятиеләргә хисап алып бару һәм бухгалтер кадрларының квалификациясын күтәрү рәвешендә яңа ярдәм чаралары кертелде. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, бизнеска агымдагы елларда ярдәм итү шартлары дәүләт органнары өчен үстенлек булып тора. сегодня в тяжелое время Бүген авыр вакытта һәр эш урынын, предприятияне саклап калу, яңа базарлар табу безнең дәүләт бурычы. Очрашу дәүләт бүләкләрен тапшыру тантанасы белән тәмамлана. Ат казанган азык-төлек сәнәгате хезмәткәре мактаулы исеменә Яшел Үзән икмәк пешерү цехы хезмәткәре Галина Лагутина лаек була. Әлфия Мөхәммәтшина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Автотехника, төзелеш материаллары, медикаментлар һәм әлбәттә өйдән хәбәрләр. Татарстаннан махсус хәрби операция уздыру зонасына чираттагы эре гуманитар йөк китте. Азат итүче сугышчы патриотик үзәге янә берничә төбәкнең битараф булмаган халкын, төрле яшьтәге һәм һөнәр ияләрен берләштерә. Бу исемлектә яшелүзәнләр дә бар. Яшелүзән һәм күрше төбәкләрдә яшәүчеләр һәр көнне үз хезмәтләре белән безнең яклаучыларның артында ышанычлы бердән тыл торуын исбатлый. Балаларның иминлеге махсус контрольдә. Җәйге каникуллар башланды. Балаларның ял итү куркынычсызлыгын тәэмин итү мәсьәләләре беренче планда. Безнең районда 11 сауыктыру лагере ачылган һәм эшли башлаган инде. Аларның һәр кайсында һәр смена башланыр алдына мәҗбүри рәвештә балалар һәм вожатыйлар белән куркынычсызлык буенча инструктажлар уздырыла. Внимание на выход! Эвакуация барышын дәүләт янгын күзәтчелеге инспекторы игътибар белән күзәтә, белгеч сүзләренчә, монда иң мөһиме тиз һәм паникасыз эш итү. Эвакуация организована довольно-таки на хорошем уровне. Дети организованно и строем покинули, значит, помещение детского корпуса. Внимание, вожатый, приготовиться к сдаче рапортов. 5-й отряд. Соңыннан балаларны тезү һәм яңадан санау, монда иң мөһиме исемлек буенча балалар саны эвакуацияләнгәннәр саны белән төгәл туры килсен, ягъни беркемне дә югалтмасыннар, беркем дә эштә калмасын. Вожатых. Мало того, что вы вожатые. Әйдәманнар, сез балалар өчен баш белән җавап бирәсез. Сезнең һәр кайсыгызның фамилияле исемлекләре булырга тиеш. Алган белемнәрен ныгыту өчен Раифның аерым посты хезмәткәрләре әйдәманнарга куркынычсызлык чаралары турында белешмәләр тапшырдылар. В плане пожарной безопасности у нас все очень строго. Янгын куркынычсызлыгы планында бездә барысы да катгый инструктажлар үткәрәбез. Бина территориясен әйләнеп чыгабыз, барысын да тикшерәбез. Дәреснең иң кызыклы өлеше янгын сүндерү коткару техникасын һәм җайланмаларын күрсәтү. Балаларга күрсәтеп һәм сөйләп кенә калмадылар, ә һәркемгә үзен коткаручы ролендә хис итәргә һәм шартлы янгынны сүндерергә мөмкинлек бирделәр. Мне очень понравилось быть пожарным. Это круто очень.
очень круто. Я вообще обожаю этот лагерь. Яшелүзән янгын сүндерү коткару гарнизоны хезмәткәрләре мондый дәресләрне шәһәр читендәге барлык лагерьларда җәйге каникуллар дәвамында үткәрәчәк. Кызыл машиналар балаларның ял итү урыннарына мондый укыту тренировкалары һәм мавыктыргыч очрашулар өчен генә килсен. Айгөл Гатаулина, Резда Йосупова, Яшелүзән хәбәрләре. Халык сынамышларына күз салыйк. 12 июньдә мул шык төшсә аяз көнгә. Кичтән шык төшмәсә иртәгәсе көнне яңгыр явар. 13-дә яңгыр яуса кыш суык килер. 14-сендә иртән Салават күпере чыкса тагын яңгыр явар. Иртән кояш агарып чыкса да яңгырга. 15 июньдә һава торышы матур булса сентябрь җылы килер. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Правданың Тарус сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.